дөресен әйтим, сезнең хакта социаль челтәрләрдә әллә ни күп мәгълүмат юк. Бәлки үзегез белән таныштырып бетерсез. Сез баянчы, анысын беләбез, шулай бит. Мен үзем тумышым белән Бөгелмәдә туып үстем. Мәктәптә укыганда беренче класстан ук әни мине баян түгәрәгенә яздырды. Һәм шуннан соң күңелем баян моңына ятты. Татар күңеле. Баян Баянсыз булмай. Шулай уйный башладым мәктәптән. Казанга укырга кергәч, эшкә урнашкач, шулай баянны ташламадым, баянда һәр вакыт уйнадым. Шулай итеп көйләр туа башлады. Шагыйрьләр белән таныштым, иҗат кешеләре белән, алар киңәшләрен бирәләр. Шигырьләр Ленар Шаих шигырьләрен укыдым, Дустым Рифат Салах шигырьләрен укыдым. Һәм шулай көйләр чыга башлады. Димәк, сезгә иң беренче чиратта шигырь кирәк, шулай бит әзер, шуннан соң инде көйләр туа. Кирсенчә булганы бармы? Бар, менә шундый бер кием бар, анарга шигырь юк. Шулай күзенчәлекле ки, менә ул пока шигырьсез. Һәм инде без аңладык, сезнең иҗаттан тыш параллель эшегез дә бар. Кем булып эшлисез? Мен үзем Иннополиста эшлим, Росатом компаниясендә, мастер булып инженер системалар буенча инде. Бүген тагын сез язган көйләрне кемнәр җыр буларак башкара? Иҗаташ дуслыгыбыз Ленар Шаих белән, Рифат Салах. Пока инде җырларны беркем дә башкармый. Бер тик үзем өчен генә шулай язган идем. Әлегә пока җырчылар җырламый. Миңа калса инде мондый җырдан соң тәкъдимнәр килә башлар. Ясалма фәһемне киләчәктә инде кулланырга уйлыйсыздыр. Ясалма фәһем дип, ул бит инде тулысынча алмаштыра алмый беренчектә. Ул булышучы инструмент кына булып кала. Баетып җибәрүче шулай. Баетып җибәрер өчен, мәсәлән, импровизациялар ясау өчен бик уңай кулланырга. Һәм дә шундый мөмкинлекләр булганда, аны дөрес итеп кулланырга гына белергә кирәк. Һәм соңгы сорау булыр, киләчәккә нинди максатлар белән яшисез? Киләчәккә инде калаберса җырлар язарга, иҗат белән инде. Тагын да ныклабрак иҗат итәргә. Калаберса. Без әлбәттә сезгә зур уңышлар телибез, матур җырлар көтеп калабыз һәм клипны да зур түземсезлек белән көтәбез. Әзер вариантын. Бик зур рәхмәт. Саубуллашабыз һәм дусларыбызга күп сәлам юллыйбыз. Сау булыгыз.